Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына без бу минутларда Мингәр авылында гомер итүче Касыймовлар гаиләсен чакырып калабыз. Мингәр авылында яшәүче безнең кадерлеләребез, әниебез Зинфира Хөснулла кызы белән әтиебез Нәзир Касыйм улы Касыймовлар нәкъ 60 ел элек кавышып, матур тормыш юлына аяк басканнар. Без аларны гаилә бәйрәмнәре, бриллиант туйлары белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Кадерле әниебез, кадерле әтиебез, тормыш җиленә бирешмәй озын юллар үттегез. Бер сукмактан атладыгыз, гел янәшә икегез. Гомер көзенә пар канатың белән керү, балалар, оныклар, оныкчыклар рәхәтен парлап тату олы бәхет. Бер бөтен булып яшәгәндә генә ныклы гаилә корып булуын аңлый кадерлеләребез. Яшәү дәврендә 3 балага гомер бүләк иткәннәр. Әткәй-әнкәй йорты иң яктысы, алар өчен изге һәм җылы урын. Без балаларыгыз бик тә сөенәбез, горурланабыз, еш кайтырга, күрешергә тырышабыз. Чөнки аңлыйбыз, 10 мең парның берсенә генә бриллиант туй насыйптыр. Әти-әниебез бер-берсенә терәк, балаларына һәм авылдашларына үрнәк булып, тормыш юлыннан атлауларын дәвам итәләр. Киләчәктә дә барыр юллары бәрәкәтле булсын, балаларының, якыннарының кадер-хөрмәтенә төренеп, исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Әткәй-әнкәй, сәламәт булыгыз, сызламасын аяк-куллар, фәрештәләр ак җәймәләр җәеп, ачып торсын сезгә юллар. Сезне яратып, хөрмәт итеп, иң изге теләкләр теләп, балаларыгыз, кияү киленнәрегез, оныклар һәм оныкчыклар тәбрикли дип язылган иде котлау хатында. Мингәр авылында гомер итүче хөрмәтле Зинфира Хөснулла кызы һәм Нәзир Касыйм улы Касыймовлар, сезне чын күңелдән 60 еллык парлы гомерегез белән тәбрик итәбез. Бриллиант туйыгыз мөбарәк булсын. Алга табада сәламәтлектә, саулыкта һәм тормыш иминлегендә балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, аларның рәхәтендә авылдашларыгызга үрнәк булып, матур гомер итүегезне телибез. Şak buldu da indi uzdu, kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Bugün gelse kadirli, üzüp tarra bağırını, ihma tur yaşisi idi alda kalgan ömrüne. Bugün gelse kadirli, Matur yaşisi idi alda kalgan ömrüne. Jitter jitmez rızık babak giyer giymez üssekte. Bizning yaşligi bizi bitol nişek ne diysek de. Bizning yaşligi bizi bitol nişek ne diysek de. Bugün gitse kadirli üzüp tarra bağırını. İhma dur yaşisi idi alda kalgan ömrüne. Bugün gitse kadirli üzüp tarra bağırını. İhma dur yaşisi idi alda kalgan ömrüne. Nişek günne demesek de bizning o'tganlarimiz uzganlardan şuşu günge kilip jitganlarimiz uzganlardan şuşu günge kilip jitganlarimiz bugün gitse kadirli üzüp tarra bağırını ihma tur yaşisi idi alda kalgan ömrüne. Bugün gitse kadirli üzüp tarra bağırını ihma tur yaşisi idi alda kalgan ömrüne.
бәхет шатлыкта үтсен. Алган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хаты бүгенгә менә шул иде. Сездән дә якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Бергәләп сезнең бәйрәмнәрне күңелле итеп үткәрик. Бүгенгә исә Саба Дулкыннары телевидениесының чыгарылышын тәмамлыйбыз. Барыгызга да исәнлек, саулык телибез. Өлкәннәребезне якынлашып килүче 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне белән тәбрик итәбез. Һәр җирдә дә хөрмәтле булып, ихтирамлы булып, сәламәт булып, бәхетле булып гомер итегез. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгызны күңелле үткәрегез.